Исәнмесез, Равил абый. Исәнмесез, хәерле көн. Субханалла, машалла, Равил абый, бу сезнең машина КАМАЗда йөрисез, әйме? КАМАЗ ие, бик ышанычлы машина КАМАЗда ничә еллар инде менә хәзер эшләп йөрибез. Аллага Ничә шөкер. ел сез эшлисез? Ну, 19 ел була инде скоро. Россия буенча ие, бөтен илләр, бөтен э, шәһәрләр калмады инде. Йөрдек, Аллага шөкер. 19-га тутырмын да Аллага шөкер, туктарга уйлыйм инде аннары. Равил абый, таныштырыгыз әле үзегезнең Менә машинагыз белән. әйдәгез әнә кереп утырыйк әле. Минем өй дип шүрлим инде мин аңа. Монда бөтен нәрсә минем бар. Ашарга пешерергә дә, җыкларга өй, икенче өем инде бу минем. Әйдә, рәхим итегез, Фагыйлә, керегез әле. Таныштырыйм әле машина белән. Менә күрәсезме, әгәр дә юлда очрашсагыз, 552 ТТВ Равил абый була, сәлам әйтеп китегез. Хәзер күрәбез инде Равил абыйның тормышын. Аның бит тормышы шушы КАМАЗда уза. Сезнең гармунның төсе сезнең кәләпүшегезгә туры килә. Зәңгәр төсне яратасызмы әллә, Равил абый? Зәңгәрне яратам. Язлар саен умырзая булыр идем. Үзләреңнең ялын алып торар идем. Салкын җилләр исүеннән көзләр җитә. Бәгырьләрне дәүләт гомер үтә. Синең белән пар сукмактан атлар идем. Кулларыма ак чәчәкләр бирер идем. Салкын җилләр исүеннән көзләр җитә. Бәгырьләрне тәүтә гомер үтә. Бәгырьләрне тәүтә гомер үтә. Таныштырып узам. Менә монысы безнең инде кабина э, тузан сиптерә торган, тузан туздыра торган инде. Монысы менә радиолар, рациялар монда. Монысы инде минем навигаторлар монда, радарлар, э, бөтенесе. Ну, монысы стакан, менә монда чәйникләр, менә монда, менә монда. Равил абый, сезнең бу Йоклый торган урыныгыз һәм гармун. Әйе, минем монда йоклый торган менә өстә полкалар инде монда киемнәр тора шунда. Ну, менә монысы газ плитасы шулай бәләкәй генә. Монысы менә чәйнек, шунда чәй кайнатам инде. Ике стакан чыга, как раз җитә инде бик тәмле кайнай сулары, әйбәт. Вот. Менә шулай яшәп йөрибез. Равил абый, эшегез авырдыр. Ну, э, Түзәрлек инде, инде хәер мин генә түгел, ярты Россия шулай йөри. Өйдә утырып булмый, йөрибез менә шулай иттереп. Кайларда, нинди э, шәһәрләрдә булдыгыз? Ну, менә соңгы мәртәбә кайтып килдем инде. Э, Красноярсктан кайттым соңгы мәртәбә. Бик юллар авыррак булды, конечно, буран булды, кар күп җауды инде. Әле менә бүген дә бик каты җавып тора, төнлә белән дә җауды. Вот. Эшнең җиңеле юктыр инде, наверное, шулай дип уйлыйм. Юлларда нинди хәлләр белән очрашканыгыз булды? Менә бүген что-то менә монда килдем мин иртә белән инде Казан юлында бик күп аварияләр, машиналар кырыйга төшкән, бер җирдә тарттырып яталар, бер җирдә казып яталар машиналар, бик каты бозау булды. Шуңа күрә әзрәк сакланырга йөрергә туры килә инде. Үзенең бер вакыты бар инде менә яз, көз, кыш көне әзрәк сак булырга кирәк инде. Юлларда авырлыклар бар. Тумышыгыз белән кайсы яктан? Тумыш Балык Бистәсе районы Сатлыган авылыннан. Без өч бала тудык, мин уртанчы бала. Өчебезнең берсе исән түгел, энекәш мәрхүм булды. Апа белән икәү торабыз Чаллыда. Ә сезнең гаиләгез бармы, Равил абый? Бүгенге көндә авыр сорау, но дөресен әйткәндә инде яшерен батырын түгел. Бүгенге көндә үзем әле, үзем торам. Минем гаиләм булды, но мин ике мәртә өйләнеп карадым. Икенчесеннән инде шулай туры килде. Безнең мин татар ул урыс булып чыкты инде башта уйламагач, азактан инде аннары уйлаштык, что алга таба һәрбер үзебез ул урысны карар, мин татарны карармын дип шулай итеп аерылырга туры килде. Бүгенге көндә үзем генә торып торам. Менә. Сез аның белән 7 ел яшәдегез, әйеме? Әйе, 7 ел яшәдек. Шуны хәтле кыен хәлләргә туры киләмени, әгәр дә инде диннәр аерым булса? Ну, кемдер аны может җиңел генә уздыра торгандыр. Мин әти, әниләрем, әбиләрем, бабайларны искә алып, төпләп уйлагач, азактан күз алдына китердем. Ул бер почмакта тәргә чукынып ятса, мин икенче якта намаз укысам, бу тормыш булмас дип аңладым. Бу эшне сузарга кирәк түгел, үз вакытында точка куярга белән дә шулай итеп аерылыштык инде без. Равил абый, сезнең балаларыгыз бармы? Бар, ике бала минем, бер кыз, бер малай, зурлар инде. Алар кайда? Берсе авылда тора, Балык бистәсендә, икенчесе Чаллыда тора, үзебезнең шәһәрдә. Да, сөйләшәбез айга бер мәртәбә, бик сирәк була, конечно, гел юлда булгач. Кая да телефон аркылы, кая да инде мөмкинлек булганда җәй көннәре күрешәбез дә. Оныкларыгыз да бардыр? Оныклар да бар, әйе. Ике оныгым бар, Аллага шөкер. Ә оныкларыгыз сезнең кебек җырга тартылмыймы? Юк, малай тартып караган, малаен инде, ну, бик әппак уңышлы түгел әле пока. Беренче тапкыр гармунны ничә яшьтә алдыгыз? Өченче класста миңа әти кайтып бирде гармун. Мин өченче класста уже уйный башладым. Бик авыр керүләре. Кар, епшек кар, букса итә. Әйдәгез, берәр җыр җырлап, бу салкын кышны бераз җылытып җибәрик әле. Өзгәләнә җаным, тизрәк яз килсен инде. Өзгәләнә җаным, өзгәләнә тагын, телгәләнә йөрәк теленә. Өзгәләнә җаным, өзгәләнә тагын, телгәләнә йөрәк теленә. Өзелергә торган сары яфрак сыман, Кәләп барам гомер көзенә. Өзелергә торган сары яфрак сыман, Кәләп барам гомер көзенә. Көзге яфрак сыман, сагыш белән тулган, язмышларга ничек түзәсең? Көзге яфрак сыман, сагыш белән тулган, язмышларга ничек түзәсең? Берсен берсе өзеп, өзеп сөйгән. җырларыгыз күбрәк сагыш, моң белән сугарылган. Ни өчен сез артист булып китмәдегез? Ну, артист булырга минем теләгем дә булмады. Аннан соң мин андый үземне, андый дәрәҗәне күрмәдем үземдә. Вот. Ну, просто мин җыр яратып үстем, уйнарга яраттым инде. Артист булып күтәреп китәр минем уенда булмады. Хәзер дә юк. Шулай да сезне конкурсларга, концертларга чакырып торалар. Аллага шөкер, әйе, онытмыйлар, зур хөрмәтләп, минем зур хөрмәтем, зур рәхмәтем бар Филүс әфәндегә. Ул беренче мәртәбә мине сәхнәгә менгерде, зур сәхнәгә. Тамашачылар арасында каушап-каушап булса да, шул җырны башкарып чыктым. Филүс әфәнде, әгәр дә ишетсәгез, сезгә зур хөрмәтем белән калам. Ну, әйе, башкортлар чакыралар бит, юлдашлар чакырды, аннан соң тагын бер газет чакырды, интервью алалар, концертларга чакыралар. Ну, минем гел өйдә булмагач, бару вакытым юк. Хәзер 28 мартта үзебезнекеләр, безнекеләр дигән концерт була Казанда, анда хөрмәтләп чакырдылар. Дусларым, вакыт булса килегез, бик талантлы, бик матур җырчылар анда катнашар. Ну, мине дә чакырдылар инде, зур хөрмәтләп, рәхмәт аларга. Равил абый, юлда җырлаган чакларыгыз еш буламы? Менә әз генә простой булса инде, анда әз генә 6-7 сәгать була инде. Минем гармун кырыйда менә, менә монда гармун минем менә. Алып, үземнең күңелне үзем күтәреп утырам инде. Шулай итеп, да, постоянно уйнап җырлыйм инде. Үзегез җырларны язасызмы, әллә әзер җырларны күбрәк кулланасызмы? Мин бер җыр язып карадым, мин аның көен дә чыгардым. Но мин аның өченче куплетына сүзләр таба алмадым. Шуңа күрә минем аннан гайрәт кайтты. Мин хәзер әзерләрен җырлыйм. Менә кемнәр яза, но бөтен җырларны җырлап булмый. Минем үземә җыр, ошаган җырлар әз. Менә сез миннән сорау биреп уздыгыз бит әле, ни җырлар җырсыз дип. Мин җыр, күбрәк җырларны яратам. Әти-әниләр җырлап үскән җырларны, элекке моңлы җырларны яратам. Хәзерге көндә пока менә шулар, ну, күңел җырларым да бар, күңел җырларымны, Алла бирса, тормышымда бары тәртипкә килеп беткәч, аларны да яздырам. Яздыра башлармын, Алла бирса. Равил абый, менә юлдан бушаган арада нәрсә белән шөгыльләнәсез, ничек ял итәсез? Мин үзем пешерәм, армиядә повар булып хезмәт иттем. Үзем пешерәм, минем монда газ плитасы бар, электрочайнигым бар, шулар белән бөтен нәрсәм бар үземне. Мин обедта гына ашыйм только столовойда. Ә кич белән, анда иртә белән мин үзем пешергән ашыйм. Апагыз кайда эшли, нәрсә белән шөгыльләнә? Ну, апа университетны бетереп чыкты, хәзер бүгенге көндә дворник булып эшли, ике җирдә эшли инде, тырыша тоже. Вот, апа белән бик дус яшибез, Аллага шөкер. Хезмәт хакы яхшы түләнәме? Безнең менә, менә минем бу эштә йөрүгә карап, күпме йөрсәң, шул хәтле аласың инде. Мин зарлана алмыйм, Аллага шөкер, миңа җитә инде. Юлда еш туктаталармы сезне? Сез туктарырга тырышасызмы юлчыларны алырга? Но бик туктарга тырышмыйсың инде, күбрәк барасы килә бит, теге акча километраж бәйле бәйле булгач, күбрәк узасы килә. Но тукталар инде, документларны тикшерәләр. Уфада инде, Аллага шөкер, менә кайбер җирдә туктатар да гаишниклар инде танып җибәрәләр. Эй, абзый, син гармунчымыни, теге Татарстаннанмыни, дигән. Күңел бик була инде, конечно. Рәхмәт. Ямьле язлар җиткәч, бозлар агып киткәч, зәңгәр күлгә акыш агыла. Сагынган чагымда, юксынган чагымда, очып кына килсәң ни була? Сагынган чагымда, юксынган чагымда, очып кына килсәң ни була? Сәхрәләргә чыксам, хәйран гына калам. Сокланамын кошлар тавышына. Сөйгән ярың белән, тәүге ярың белән, насыйп булса иде кавышырга. Сөйгән ярың белән, тәүге ярың белән, насыйп булса иде кавышырга. Ямьле язлар җиткәч, бозлар агып киткәч, зәңгәр күлгә акыш кагыла. Әллә ул кошларның канатларын алып, үзем барым микән яныңа? Әллә ул кошларның канатларын алып, үзем барым микән яныңа? Әллә ул кошларның канатларын алып, үзем барым микән яныңа? Үзем барам әле яныңа. Нинди зур бу КАМАЗ. Ничек шулай иттереп борылма юллардан чыгасыз? Төрле чаклар бардыр инде, менә сезгә ярдәм итүчеләр булдымы менә? Фагыйлә, Кайвакытта буламы шундый? Алла сакласын инде. Төрле чаклар була. Юлда инде ярдәм итүчеләр үзебезнең коллегалар гына булса була, дорожниклар булса була. Ә менә монда менә бу монда кергәндә инде ни, менә алар булышкалый инде. Ә юлда нәрсә дип әйтим? Йөрибез инде шулай, Аллага тапшырып. Вот. Бу араларда нинди шәһәрләрдә булачаксыз? Мин хәзер менә монда бушатам, китәм. Казанда. Әйе, Казанда бушатам, китәм Төяргә. Вот, Высокогорск ягына китәм Төяргә. Аннары кайтам Казан, Чаллыга. Чаллыдан китәрмен ягына шул Красноярскка булыр наверное. Безнең рейслар шунда. Сез юлга чыкканда догалар укыйсызмы? Иртә белән торып, җуынып, ашап эчеп, өйдән чыкканда ук, ишекне ачып чыкканда уң аяк белән атлап чыгам. Ходаем, тапшырдым үзеңә, исән-сау әйләнеп кайтсам ярар туганнарыма, яраткан шәһәремә, туган өемә, квартирага әйләнеп кайтсам дип, шуны теләп чыгып китәм. Равил абый, менә киләчәктә Казанга күчәргә теләк белдерә идегезме? Юк, теләгем юк. Мин гүзәлем Чаллым бик матур, устраивает. Минем квартир бик әйбәт урында, минем зур площадка подъезддан чыгуга, аннары Кама күренеп тора. Вот, кырда гына шәһәр паркы, бик әйбәт урында торам. Ә менә Чаллыда концертларга чакыралармы сезне? Чакыралар, менә Яңа елда чакырдылар, анда Яңа елда җырладык инде. Әле пока менә бу арада шул ковид белән бәйле килүчеләр бик сирәк. Шуңа күрә тоткарланып торабыз инде. Рәхмәт сезгә, Равил абый. Сезгә уңышлар, исәнлек, сәламәтлек, юлларыгыз хәерле, хәвеф-хәтәрсез булсын. Фагыйлә җаныкаем, вакыт табып шулай иттереп миңа хөрмәтен күрсәткән өчен сиңа үзеңә бик зур рәхмәт. Берүк авырта күрмә, менә ялан кулларың белән бүген тоттырдың камераны. Берүк сакла инде үзеңне. Рәхмәт, рәхмәт. Сау булыгыз, Равил абый. Дусларым, сезгә соңгы җырым, бер генә куплет. Әлдә дуслар бар әле. Минем йөргән юлларымда буран яуган кар әле. Кар өстендә учак ягып, көтәр дуслар бар әле. Кар өстендә учак ягып, көтәр дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, әлдә дуслар бар әле. Әлдә дуслар, әлдә дуслар, сез дусларым бар әле.